Ураза. Ураза турында сүз барганда иң элек нинди фикер килә? Күпчелек өчен ул беренче чиратта ризыктан һәм эчүдән тыелып тору буларак күз алдына киләдер. Әмма шуны билгеләп үтәргә кирәк. Ураза ризыктан һәм эчүдән тыелып туру белән генә шикләнми, шулай ук ир белән хатын арасындагы якын мөнәсәбәтләрдән билгеле бер вакытка баш тартуда. Бу иң беренче чиратта ураза тотучы өчен зур әһәмияткә, чагыштыргысыз файдага ия. Кеше ризыктан һәм эчүдән тыелып тора ала, ләкин бу яхшы, тулы ураза булмаячак, чөнки уразаның гыйбадәт кылу нигезенә салынган рухи өлеше бар. Ураза беренче чиратта рухи күтәрелү, үсеш мөмкинлеге. Изге Рамазан айында кешенең яхшырак, игелекле һәм мәрхәмәтлерәк булу мөмкинлеге бар. Без әлеге серияләрдә сезгә динебездә мөһим булган гыйбадәт кылу төренең әһәмиятен ачарга тырышырбыз. Бу һәр иманлы кешенең Аллаһ Тәгалә каршындагы бурычы һәм аның ризалыгына омтылуы. Ураза рухи яктан кеше өчен шиксез әһәмияткә ия, чөнки бу кешенең барлык кылган гөнаһларын һәм хаталарын гафу итүгә сәбәп кенә түгел, җәннәт капкаларын ача торган ачкыч та булачак. Ураза мәңгелек тормышта тәмук утыннан саклаучы булыр. Дөньяви тормышта гыйбадәт кылу үзендә сабырлык, тыйнаклык, мәрхәмәтлек, кызгану кебек сыйфатларны тәрбияләүнең яхшы ысулы һәм үзеңне һәлакәткә китерә торган теләкләрне бастыру чарасы булып тора. Шулай ук әлеге гыйбадәтне кылган кулның дугалары кабул ителәчәген истә тотарга кирәк. Шуңа күрә кеше теге яки бу сәбәпләр аркасында шайтанның сүзләрен тыңлап, аның киңәшләренә колак салганда һәм уразаны илтифат итмәгәндә, ул бу гамәлләре белән нәрсәләрдән баш тартуын уйларга тиеш. Бу бөек гыйбадәт өчен бүләкнең чын күләмен бары тик мәрхәмәтле вә кодрәтле Аллаһ Тәгалә генә белә. Аллаһ Тәгалә безгә әлеге гыйбадәтнең мөһимлеген аңлау өчен җитәрлек көч вә акыл бирсен һәм уразага карата тиешле ихтирам күрсәтергә ярдәм итсен.